Һәр вакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гүзәл Сәфәрова. Сез атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы Музыкаль Каймак хит-парадының телевизион версиясын карыйсыз. Татар эстрадасында яңа йөзләр, җырчыларның яңалыклары белән танышасыгыз киләме? Алайса, телевизор экраннарыннан ерак китмәгез. Җайлап утырыгыз, без башлыйбыз. Табигатьтә көз булса да, күңелнең җәй айларыннан китәсе килми. Чыгу юлын таптык. Сезгә хәзер үк җәйге премьера тәкъдим итәбез. Җәмилә Асадуллина һәм Илгиз Шәйхрәзиевны каршы алыгыз. Иртә белән урамга чыккач елмаеп барып карагыз әле. Сезгә караган кешеләр аптырап калачак. Чөнки күпләр эшкә ашыга, йоклары туймаган, кәефләре булмый. Бу кеше ник елмая икән дип, алар үзләре сизмәстән шулай ук елмая башлар.
барсы бетте уртак түгел таңыбыз хәзер инде бөтенләйгә аерылды юлыбыз ничек инде ничек була алга таба нишләргә нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яраттам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яраттам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам син дип уйлаган уйларыңның кайчан булыр ахыры кайчан гына туктар икән бу сагышының яңгыры ничек инде ничек була алга таба нишләргә нинди дәвалар табыймсың сүрелмәгән хисләргә ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яраттам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яраттам көндә ничә уйларымда яныңа барып ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яраттам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам ләкин сине оныта алмыйм элеккечә яраттам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам көндә ничә уйларымда яныңа барып кайтам Популяр җырлардан торган музыкаль Каймак хит-парады кызганнан кыза бара. Әле генә килеп кушылганнарны сәламлим. ТМТV телеканалында музыкаль Каймак тапшыруы дәвам итә. Һәм мин киләсе резидентларыбызны игълан итәм. Әйдә, әйдә әле болыннарга, балкортлары булып ұшайық. Матурлыкны күреп үзебезгә, әкияте дөнья ачайык. 1, 2, 3, 4, 5 Тату гаилә зур көч, бергәләп эшлибез бик зур эш. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Балкортларының яшәү рәвеше, гаҗәеп күренеш могҗиза. Аның көне бердә ял итмичә, шифалы балны җыеп уза. Эшне яратырга Һәм тырыш булырга, балкортыннан үрнәк алырга. әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз. Матур савытларга аны куябыз без, нинди гүзәл бит дөньябыз. Әйдә, әйдәгез очабыз без, татлы балларны җыябыз.
Киләсе резидентыбыз хит-парадка зур дулкыннар белән килеп керде. Ул яңа йолдыз музыкаль реалити шоу проектының беренче сезон җиңүчесе. Аның исеме Эльвира, фамилиясе Мифтахова. Барснеди компаниясе Эльвирага иҗат дөньясына ишекләр ачты. TMTV Production белән берлектә төшерелгән клибын хәзер үк сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Сөйләсәм серемне, никалар тарата дөньяга. Онытты сагынмый дисәләр, тыңлама, тыңлама, тыңлама. Бураннар назыннан исереп, юл куйма бәхетсез уйларга. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Алдалый тыманы бураны, тыңламаларны тыңлама. Бураннар назынан исереп, юл куйма бәхетсез уйларга. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Бураннар мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама. Җырлы гаилә Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновларда кайнар яңалыклар бар. Алар озакламый үз йортларына күчәргә җыена. Әлегә документ эшләре белән йөриләр икән. Концертлар сезоны башланганчы вакыт-төяк эшләрен бетереп куярга тели алар. Аннары инде чиста һәм тыныч күңел белән эшләренә тотыначаклар. Бүген алар исә хит-парадта лаеклы урыннарын яуладылар. Карыйбыз, тыңлыйбыз. Şakkattım, ıcmağımla min tattım.
Günlerimde yap yaktı, günlerimde yap yaktı. Mehabbeti taşıp durğan, tağım bir tağım attı. Sinde mine göz attım, minne sine göz attım. Kükrəgimdə sönüb barğan, hislərimdə uyandı. Tağım attı, ay kalktı. İrinlərinə tatlı, İğnelerinin irkesinden yüreğimə ur qalxdı. Sine mine göz attım, Minne sine göz attım. kükrəgimdə sönüb barğan, hislərimdə uyandı. Sinde mine göz attım, minne sine göz attım. Kükrəgimdə sönüb barğan, hislərimdə uyandı. Kükrəgimdə sönüb barğan, hislərimdə uyandı. Bu җырчыны бик күпләр белә. Узын буйлы, саргылт чәчле, асыл егет хәзерге вакытта гастрольләрдән кайтып та керми. Үз тамашачысын сөендереп концертлар куеп йөри. Әйе, ул Айдар Рәкыйпов. Һәм әйе, ул хәзер сезнең телеэкраннарда җырлаячак. Ишеткәнең бармы дустым, татар башкорт көйләрен? Беләсеңме, татар белән башкорт күрше икәнен? Бас, бас, әйдә күршеләргә бас, эздереп, эздереп, бигәл эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп, ятларны көнләштереп, эздереп, эздереп, бигәл эздереп. Безнең йөрәк бергә типсен, ятларны көнләштереп.
Килә кызлары Бергә булсын, бердәм булсын татар башкорт уллары Бас, бас, әйдә күршедергә бас Өздереп, өздереп, бигәл өздереп Безнең йөрәк бергә типсен ятларны көнләштереп Ятларны көнләштереп Өздереп, өздереп, бигәл өздереп Безнең йөрәк бергә типсен ятларны көнләштереп Ятларны көнләштереп Бас, бас, әйдә күршедергә бас Өздереп, өздереп, бигәл өздереп Безнең йөрәк бергә типсен ятларны көнләштереп Ятларны көнләштереп Өздереп, өздереп, бигәл өздереп Безнең йөрәк бергә типсен ятларны көнләштереп Ятларны Хит-парадның киләсе баскычына да менеп җиттек. Монда безне җырлы гаилә Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар каршы ала. Аларның иҗатлары гөрли, күптән түгел генә яңа җырлары чыкты, клиплары да дөнья күрде, ә тормышларына килгәндә холодецлары ясала, печеньелары пешеп тора. Нәрсә турында сөйләгәнемне аңламасагыз, Гөлназ Шәрипҗанованың Instagram аккаунтына кирип карарсыз. Ә хәзер җырчыларның клибына күчик. Biz tırmışta gül нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тёшының кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә шәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фәрхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде. Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бөтенесе дә бер төсле. Siz minə küləş ştol min anlamın. Шулай бит инде. Әйдә шәйнәп торма мин. Гаилә психологы тырыштыгыз каршы. Тынычланыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. Игътибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмай. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы, каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга төзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шулыктан әлдә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез шәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул.
Көндіз, иртән, киш, көттірәдә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Мин бит сине шундый көттем, көтә арып беттем. Һәр төн сайын бер абымнан сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундый көттем, мең ялгыштым, мең кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем, мең ялгыштым, мең кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем, антлар вәгъдә сагыш иштем. Очраттым да бүгеннән үк, мәңгелеккә диеп сөйдем. Мин бит сине шундый көттем, мең ялгыштым, мең кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем, көтә арып беттем. Һәр төн сайын бер абымнан Сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундый көттем, мең ялгыштым, мең кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундый көттем, мең ялгыштым, мең кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин сине көттем. Әле 2 атналық кенә әниле кызлы дуэт хит-парадыбызга килеп кергән иде. Бүген инде алар 3нче позицияга менеп җитә алды. Бу аңлашыла бик мәгънәле җыр, көзге тематика, әни һәм кыз. Әйтерсең лә экранда 2 Ләйсән җырлый. Каршы алыгыз. Ләйсән Гимаева һәм Таңсылу. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң чынкы
яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якыным. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкыным. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзе. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзе. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Музыкаль Каймак хит-парадын алга таба дәвам итәбез. Филүс Каһировның да зур яңалыгы бар. Күптән түгел генә ул Башкортстанның атказанган артисты дигән исемгә лаек булды. Җырчыны чын күңелдән котлыйбыз. Һәм TMTV Production командасы белән бергә төшерелгән клипларын куеп җибәрәбез. Быйыклары төнеләр, судан калкып чыккан, сандугачлары моңын әллә тыңларга. Яман сулап тагын күл буена төшәм, кайдан гына сине эзләп табарга. Сине эзләп, эзләп, кичен кояш бата. Сине эзләп, эзләп, моңсу таң ата. Сандугачлары моңы җанга дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юлата. Ай нурлары төнеләр, күл өстенә төшеп, безнең сөюләргә яңа юл салган. Минем кебек айда зөһрә кыздай ялгыз, аның да бит китеп яры югалган. Сине эзләп, эзләп, кичен кояш бата. Сине эзләп, эзләп, моңсу тата. Сандугачлары моңы җанга дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юлата. Җәй уртасы узды, көннәр кыска инде. Сандугачлары моңы тәмам бетә.
Менә алар Instagram, YouTube, ВКонтакте, сайт. Кирегез, язылыгыз, күзәтеп барыгыз. Ярыш кызганнан кыза бара, хит-парадның җиңүчесен билгеләр вакыт җитте. Тик бераз гына көтәбез. Башта барлык резидентларны барлап чыгыйк. Ай, былым, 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 ақ иділнен камышы, таң алдынан чүп-чүп тиле, сандуғачлар тауышы. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яраттам, көндән ишә уйларымда, яныңа барып кайтам. Ләкин сине оныта алмыйм, элеккечә яраттам, көндән ишә уйларымда, яныңа барып кайтам. Әйдәгез ұшабыз біз, тату баланы жиябыз, матыр сауыттарға аны қоябыз біз, менде гүзәл бек дөньябыз. Бураннар назынан исерек, yol қойма бәхетсіз ойларға. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Син дә миңа күз аттың, мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган хисләремне уяттым. Bas, bas, әйдә күршедергә бас, өздереп, өздереп, бигәл өздереп. Безнең йөрәк бергә китсен, ятларны көнләштереп. Ятларны көнләштереп, өздереп, өздереп, бигәл өздереп. Мин бит сине шундый көттем, көттем, көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем, кидем, кидем. Син чыкканчы юлларыма, рыма, рыма. Ятларны син дия идең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Сине эзләп, эзләп, моңсу таң ата. Сандуғачларым аңа, жанға дәва биреп, син кайтырсың диеп мине юлата. Хит-парадның абсолют лидерын билгеләр вакыт җитте. Кызу ярышта Зәйнәб Фәрхетдинова җиңеп чыкты. Беренче урынга менеп җитә алды. Җырчы хәзерге вакытта яңа образлар өстендә эшли. Узакламый ул концертлары белән чыгып китәргә җыена. Һәм өстәвенә Зәйнәб Фәрхетдинова киләсе елга булачак 55 яшьлек юбилейна да әзерләнеп йөри. Күреп торасыз, аның вакыты тыгыз. TMTV Production белән берлектә алар бик кызыклы клип төшерергә өлгергән. Җиңүчебезне котлыйбыз һәм әлеге клипны хәзер үк карыйбыз. Günler ötüp bara, kimler güne onu sanagan. Mehabetni beri hayallarga, jili dağ
бакчаларда гөлләр чәчәк атмас, булса алар суга сусаган, гөлләрдә юрелеп сөю килә, җәйләр белән җанга яңадан. Көтәм, көтәм сине инде күптән, үткән инде үпкәм калмаган, сагышларым, ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган. Көтәм, көтәм сине инде күптән, үткән инде үпкәм калмаган, сагышларым, ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган. Сагышларым, ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган. Бу атнага дип әзерләп куйган яңалыкларыбыз шуның белән тәмам. Сез 7 көннең иң популяр җырларын һәм җырчыларын туплап торучы Музыкаль Каймак хит-парадының телевизион версиясын карадыгыз. Телеэкраннар каршында сезнең белән мин Гүзәл Сәфәрова идем. Ә берничә минуттан ТМТВ телеканалында музыкаль реалити-шоу Яңа йолдыз проектының киләсе чыгарылышы булачак. Экраннар яныннан ерак китмәгез. Ә мин сезнең белән сау булашам. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.